Исәнмез, хәерле көннәр. Бу өр-яңа тапшыру һәм аның алып баручысы мин Лилия Кадырова һәм инде бүгенге безнең кунагыбыз Галиәсгар Камал театры артисты Мөхәммәтҗанов Фәннур, исәнмез. Исәнмесез? Син дип кенә яшәкләп бит инде, Ти, димме? пожалуйста. Яшь бит әле син. Фәннур, һәрвакыттагыча инде театр турында сөйләшүне башлыйсым килә. Ничек син театрга килеп эләктең һәм ни өчен нәкъ менә Галиәсгар Камал театры? Ничек килеп эләктем? Гомумән тарихы именно Камал театры безне укыганда, мәктәптә укыганда класс белән спектакль карарга Казанга киләләр. Һәм Камал театрында билет булмау сәбәпле гел китәйек Тинчурин театрына. Минем шунда бер хыялым бар инде, мәйтәм, хотя бы ишенә кирип булса да карыйсы килә бу бинаның дип. Чөнки мин телевизордан карыйм, ниләрне язмаларны бирәләр, видео язмаларны. Шаптатым Казанга, Хуҗа Насретдин, менә шул ике спектакль мин хәтеремдә калган, мин шуларны карап гел күңел ничектер менә шунда тартыла. Һәм шуннан ничектер бәләкәйдән башлангыч сыйныфлардан башлап мин шигырьгә гашыйк булдым. Шигырь, проза, ул мәктәп укыганда бит малайларга шигырь өйрәнү, әсәр өйрәнү үз җегет эше түгел бит инде, барыбер качып пысып шунда. Өйдә бүлмәләрне ябып, көзгө каршында менә шулай шәхсән әзерләнәем. Һәм 6нчы сыйныфтамсың Шүрәлене бөтенләй ятлап чыктым. Һәм сөйләп шаккаттырган идем. Шаккатканнар янында. Ничек ятладың, ничек? Һәм шуның белән созвездиеларга, төрле конкурсларга йөреп маташтым. Бурып кайтаралар, шигырең узын дип. Аннары 9нчы сыйныфта менә тәвәккәлләдем инде барып карыйм дип. Анда да Тинчурин театрының режиссерына эләктем. Ансы менә язмыштыр, яни ничәтәсең инде. Ансы бер курс укытты да ташлады. Башта мине куданнар үзе китте. Алла рәхмәте кабат Фәрит Бикшәнтәев килеп курс җыйды. Менә шулай итеп әкренләп килеп эләктем. Димәк, театрда эшләү синең кичкенә чактан килгән хыялың дип әйтергә буламы? Була, дәрәе, була. Минем менә шул башыма килеп керде. Дөресен әйткәндә, юк, мин башта гомумән авылда концертлар ниләр карагач, мин сикереп йөрермен, мунча ташы шул тирәдә йөрермен, шулай кеше көлдерермен, итермен дип. Шулай шундый җиңел булыр дип уйлаган идем. Фәрит абыйга килеп эләккәч аңладым. Тормышның нинди булганын. Театр тормышының гомумән гел икенче дөнья икәнен. Менә шунда минем уже төп ни килеп басты. Театр. Курсташларың, бергә укыган егетләр, кызлар, алар кайда? Курсташларым кайсы каяннан хәзер. Менә монда булганнарын әйтәм. Айдар Жаппаров бүгенге көндә менә хәзер Камал театрында спектакль әзерләп ята. Аны инде барып беләләр, тамашачылар, белгән кешеләр беләләр. Бергә укыдык. Гөлназ Хасанова тоже менә театрда эшли, ул официальный. Айдарны белеп бетермим, ул ничектер инде анда. Гөлназның официальный эш урыны, Илназ Хайбуллин бездә менә декорациялар өчен җаваплы. Ул менә официальный, Артур Шайдуллин, ул официальный монда эшли, мин официальный монда эшлим. Нияз исемле егетебез Әтнәдә, Нияз Гидуллин, ул артист булып жүрде дә кабатка ЖКХ министры соңганда. Зур кеше инде ул. Урам себереп йөри. Так. Хәзер анда Рәмис Галиев дигән безнең менә ул тоже артист булып башлады да ниндидер театрда бүлмәдә ул хәзер креслода утыра. Шул безнең ише йөри инде менә. Тагын кем? Алсу исемле кызыбыз, Алсу фамилиясе түгел хәтерләмим, ул Нижекамскига китеп, гаилә курып җибәреп, шунда яши торгандыр. Алинә Хусаинова дигән кызыбыз, ул тоже Казанда, белмим кая яши торгандыр. Фаяз Хусаинов безнең тоже бик
обаятельный жігіті біз әтінәде оланда әтіна театрының примысы инде тоже. Сіз менә жиыласызмы бірге? Бик сирәк. Ну, мындағылар жиылабыз инде. Театрда эшләгәндә театрда эшләүчеләр, Камал театрында эшләүчеләр инде күрешәбез без. Гел кисешәбез, юллар кисешә. Теге калган жараткан курсташларым алар белән бик сирәк инде кызганыч. Чөнки алар да гелештә, каядыр выездда, каядыр нидә, без монда Аллаһа шөкер гелештә. Шул теге Нәүрүз фестивальләрендә, бренди юбилей кичәләрендә, тантанада инде күрешәбез. Теге бер-беребезне күрмәй китмибез, Аллаһа шөкер. Аралашып торабыз. Демәк инде күбесе булай яна әйткәндә, шулай да тормышларын театр белән бәйләгән дисәк була. Әйе, Аллаһа шөкер, бәйле барыбызда. Шундый бер банальный сорау бар, мин аны бер актерга да бирмәдем, сиңа кадәр килгән. Шуңа күрә сиңа бирергә булдым. Театрда спектакль куйганда берәр нинди казуслы очрак турында сөйләп китәләр, яисә кызыклы. Спектакль чыгаргандамы? Әйе. Андый казуслар. Ул бит инде күп, менә. Әйе, була инде ха. Битен фильтровать итәргә кирәк хәзер. Кайсын силәргә ярый, кайсын? Юк, ярыян бөтенесендә. Нәрсәләр булды соң? Бер онытылулар. Ну, менә бер кызыклы момент, репетиция вакыты дип алмый, гомумән әйтәм инде. Кызык булды. Зәңгәршәлдә анда бию бар. Ришат белән мин шулай иттереп тотынышып, трюк ясыйбыз инде. Ул мине булгый, мин аны булгыйм. Шулай әйләнеп барабыз залга таба. Бу мине күтәреп тә җибәрде, ботинкам чыгып та очты залга. Алла рәхмәте, кире тотып аттылар. Ул бит инде тик утырганда башына килеп төштүн әле, менә бу каблуга бит. Маңгаеңны жарга может. Бик борчылганым. Әле бер нәрсә булмады инде. Ни булмады теге нәрсә дип әйтәләр аны? Ну, сугу тамашачы тарафыннан ямсыз ниләр булмады. Була торган хәл. Аннан соң берсендә Галиябаны уйнарга Мәрәт хуҗага кайттык. Туфан Миннуллинның авылына. Безнең аны алдан карамадылар микән соң инде безнең анда декорация шул бер тәрзәй бит инде Галиябануда. Менә монда кайтканнар сыймый сәхнәгә. Анда бүтән декорация юк, ну уйнарга кирәк бит. Бер әбинең мунчасын сүткән булган икән, тәрзәсен алып килеп, шуны менә шундый мунча тәрзәсе, шуны куеп уйнап булмый. Карыйм да көләм. Хәзер миңа тәрзәдән керергә кирәк. Ну яранда көйләдек, кырыйдан чыгып. Ни сәхнәсе. Халык шул хәле бирелеп карады, видимо, әбиләреннән. Хәзер Алмаз Гәрәев Исмагыйль бунда басып тора, янәсе агач артында инде. Кемне алдалыйбыздыр инде, дурак күренеп тора бит инде. Мин монда килдем, Галиябануга җыр җырлыйм, әйдә чык китәбез дип. Бу чыкты да, бу чыкты. Атам ди. Ничектер пистолетым бәреп төшердем, алдым да атмыйм бит инде мин аңа. Тегендә бер әби әйтә. Ни ди, ат инде ди. Аңа хәтле ул теге менә монда качыр өчен, бездә агачы бар я, монда агач юк, ул залга төшеп утырган. Сәхнә, моның башы булайып тора. Күрәм инде мин аны. Ну, күрмәскә кирәк. Тегендә бер әби әйтә, балакаем тип башына ди. Башына тип шунда утыра ди. Мин узып киттем дә, җебегән ди. Типмәдә дип. Шуннан ышкындык, анда ату сәхнәсе, атмай инде, атмай. Алмаз көлә, сүз әйтә алмый. Мин әйтеп, атсаң атта инде, Алмаз әйтә. Исмагыйль. Менә соңгысында ни булды? Бик кызыклы әйбер. Өйләнәмне уйныйбыз Юдин бистәсендә, железнодорожников бинасында. Хәзер соңгы сәхнә Мулла Нур белән мин аңа хәтле анда авыз ачтылар, ураза вакыты. Мин уразада түгелем. Инде булар хәзер мин әйтәм кабул булсын уразаларыгыз дип, шулай дип буларны әйтеп йөрим инде. Булар хәзер минем белән уртаклашалар. Мә җимешемне аша ди кайсып, финики, миники, помидор бирәләр. Мин ашадым да. Мыек купкан. Тегендә сәхнәгә чыктык кына, ул асылып торган инде әйтеп. Тегендә Мулла Нур исемен ничә әйтәм. Ран Нур дигән путитте мыек булай иттереп. Алмаз ышкынды көлә. Аның рәхәтлеге тамашачы аңлады, туктап кына булмый. Хәзер ничәтергә арттагылар тиз генә ниттеләр, фикерләшкәннәр да инде келәй диләр. Мен әйтәм, су эчеп килемә дип киттем дә ябыштырдым. Чыктым, Алмаз тагы да катырып керә. Мен әйтәм, нәрсә булган соң? Мыек булай ябышкан. Караңгыда күренмәгән. Менә шундый казуслар күп инде. Тагы нәрсә?
Ярар. Тагын искә төшсә, тагын бер икән эшләрсең. Ярар Интервью Алла берсе. барышында. Син ялгышмасам Мамадыш шәһәреннән. Мамадыш әйе. Мамадыш районы Урта Кирмән авылы. Ул авыл. Бу МСМ трассасында. Аха, ул мин беләм. Мамадышның кайда икән? Әйе. Ул авыл әле исәнме? О, исән Аллага шөкер. Син авылда яшәгән. Мин авылдан чыккан, авылдан туып. Авыл турында. Авыл тормышым, хей. Авыл тормышы ул. Ул бик рәхәт тормыш. Мен дә кайтам, инде бүтән җаным, рухым белән ял итәм. Мин шуңа күрә авылга кайтканда да симкам алыштырмыйм. Минем мегафон авылда тотмый. Җан рәхәте. Балыкка чыгып китәм, анда нәрсәдер эшлим. Гел эшләп үстек инде, гел эштә үстек. Әти мәрхүм иртә китеп барды, шуңа күрә энекәш белән икебезнең җилкәсенә төште бик күп авырлык. Пишән алып кайту дисеңме, көтү дисеңме, аннары кич белән ял итүләр ул. Ой, рәхәт тормыш инде ул. О, шашлык пешерәбез Аллага шөкер. Әниең? Әнием, минем әни вообще Бурятиядан килгән, әни. Татарчасы әле дә авыр инде, әнинең тырыша инде. Молодец, өйрәнеп бетә, Алла бирсә хәзер. Әни безне менә карап үстерде. Әни бик нык хатын, бик көчле хатын инде. Үстимәсен әнигә бик зур рәхмәт барсы өчен. Безгә тәрбия биреп, менә шулай итеп, 3 малайны карап үстерә, өчесе дә бит. Минем белән менә хәзер уларны кызык итеп сөйли инде хәзер. Бәләкәйдән ни булдың дип. Үзенчәлекле дип әйтимме соң инде. Бәләкәй, бик бәләкәй вакытта үрмәләп баскычка менеп киткән үй түбәсенә менә торган баскычка. Шуннан мәтәлеп, ярый күршеләрнең малларының чыга торган дие, йомшакка төшкәнем инде. Алам да синде исеме белән әйтмим инде улай белән. Алам да ди, мин биш пычрак. Алам да ди, бакчадагы бушкага торганда бул чыгарам ди, аны бул чыгарам ди, шулай итеп ши старттым ди. Аннан соң икенче бер ни тоже кызыклы. Хәзер югалтканнар мине тоже бәләкәй вакытта. Морҗаны ачканым да кергәнем, ни чыга алмыйм, ни кера алмыйлар. Присә белән керерләр иде, имгә теп курка, морҗа сүткәннәр менә. Менә шундый ни булган мәлме? Шундый кызыклы моментлар. Андан соң берсендә хәзер укыган вакытта кайтырга туры килә Еш авылга. Ну, ияләштем бер әйбергә. Берсендә ничектер автобуска кергәч, миннән акча алмадылар. Мин кердем дә икенчесендә алдаладым, ни дип. Мин бит Мамадыш районы Урта Кирмәнгә хәтле дип әйтәм. Авыл инде. Анда хәтле 150 сум. Балык бистәсенең Мәшләк дигән җире бар. Анда хәтле 100 сум. 100 сум дип әйтәм дә Мәшләккә хәтле. Мамадышка хәтле кайтам. Бер җегет вообще ияләште, иншалла хәтле кайта башлады шулай итеп. Берсендә водитель мине истә калдырган. Мәшләктә туктады да, Мәшләк дим, әйтәм, нет. Анда кырыйда гына Мамадыш районы Усали авылы. Әйтәм, Усали. Ты сказал Мәшләк ди. Әйтәм, юк инде, не может быть такого. Әйтәм, Усали. Смотри ди. Ладно, китте бу, анда ремонт ясыйлар, 2 яклы юл ясыйлар инде. Бара чаба, әйтәм, туктамый тагы онытты бу. Юк, туктады, калдырды. Бүтән ниләремне, биштәрләремне төядем дә, әйтәм, әле кояш баймаган, авылга хәтле 20 километр әбиләр җәяүдә йөргәннәр, кайтып җитәм мен әйтәм. Киттем, машиналарны хәзер фуралар узып китә, җибәрәм дә, трассага чыгам да жүгерәм. Балагым монда хәле әле җаңгыр җыва ни сазлый. Мен дә жүгерәм. Аста хәзер 1 километр узгач инде. Аңа хәтле әле абыйга шалтыраттым. Әйтәм, абый, син ничек анда авылда нишлисең? Нәрсә булды? Әйтәм, менә төшереп калдырдылар. Куяды. Әйтәм, Усали турында. Эй, диде дә, көтте. Мен әйтәм, төшә торам әле. Табыр. Тегендә 60 дигән авыл турында экипаж гаи тора. Әйтәм, булар туктатырлар микән? Басуга кирсәм, пычрак. Әкрен генә барып карыйм әле. Тегеләрне күрмәгәндә узып барам, ни ди? Вуш дитте дә бу, берсен радар белә тора, берсен машина эчендә. Ни ди? Келди. Откуда ди? Әйтәм, с Мамадыши. С какой ди? Әйтәм, в смысле с какой? Мамадыш один. Кайсы авылдан син балакаем ди? Әйтәм, Урта Кирмәннән. Ди, каян кайтып киләсең? Әйтәм, Казаннан. Җәяү что ли? Әйтәм, җәяү кайтам. Дурак что ли? Әйтәм, юк, шуннан әйтәм, акчам юк ди. Ничә көн кайтасың хәзер ди? Әйтәм, 3 сутка булды инде. Нәрсә ашыйсың ди? Әйтәм, лимонад алган, чипсы. Үзең акча юк дисең ди. Әйтәм, менә шуңа гына җитте.
Андары не дей? Напарыгын чакырды, кара дейм, малай дейм, казаннан кайтады. Не может быть. Мен айтам, әй, міне көрмейсіз міне. Атны тіге кабат ішіне кетті, бұл айтам, кім малайсың сен? Мен айтам, білмейсің сені. Мен де білмеген кішім жоқ айтты. Мен айтам, Фәнис малай, агроном что ли? Әйе дей, атаңның мәрхум дей машинасын біз оформляйт екен дей. Мен айтам, не дей? Әйде алып қайтып қоям дей. Мен айтам, жоқ енді рахмет абишаға. Нинде аби дей. Мен айтам, білмейсің сені. Білем дей. Мен айтам, Илгиз абының малайы Илназ аби, Илгиз абының кеше шаллаға барғанда тоқтаттық дей. Аби шықты, қап-қара тонировка машинада. Шушы что ли? Мен айтам, әйе, не дей, екінші жолды салдырсын дей бірін дей. Тонировкасын дей. Қабат кіріп отырғаным, аби суға сен малай ақтығы дей. Әзірек тігіндерек барып тоқтай алмама, гай янына тоқтайсың деп. Мына шундай хәлләрдә булды. Әтең кім болып эшләде дейсің? Әтием агрономия. Ауылда. Авылда инде. Әнием мәктәптә технический персонал дип әйтәләр инде. Җыештыручы, ни шундай. Һәм син гаиләдә иң Мин өлкәне. һәм ике Иң проблемный. Һәм тагын ике малай, алар Тагын ике малай, өйләнмәгәндер әле алар. Юк әле, менә берсе быел 11-не бетерә. Берсе инде миннән 2 яшькә бәләкәй, Алабугада эшли. Бизнеста. Син үзең өйләнгән. Мин өйләнгән, әйе, Аллаһ шөкер. Тормыш иптәшең. Минем тормыш иптәшем Илүзә Якфар кызы, тоже институт культураны бетергән ул. Без аның белән Татар бистәсендә ресторанда таныштык. Ул анда тоже зур кеше, арт-директор арттан. Мин ашарга кергәлим инде әзрәк шунда. Bundan tanışıp gittik de. Turmuş bizni beyledi, şulay matur itip. Allah'a şükür. 16-cı yılda bizning nikah buldu. Baka mene şol. Teatrda эшләми. Teatrda эшли, декреттал ул. Минем беренче хатыннан 2 бала. Аңлашылды. Хуш алым спектакле буенча да эшләшеп алдык инде. Син авыл җанлы кеше булгачтың. Ничек сиңа бу спектакльдә? Миңа шундый көтеп алынган, шундый яраткан спектаклем. Мин менә валлаһи дип әйтәм, менә минем бер хыялым бар. Мен Айдарның үзенә дә әйттем. Илгизгә дә әйткәнем бар. Менә шул хуш авылымны утырып карыйсы килә минем. Мин анда булырга тиеш түгел. Аның тарихы бар үзенең. Мин анда булырга тиеш түгел. Мен дә югыйм. Ну, менә Айдарның мәхәббәте көчле булгандыр инде. Фәннур давай керә әле дип. Анда шул мин генә кирәгем инде. Утырып караган булырым. Булай менә җан рәхәтләнеп уйныйм. Үзебезнең тормыш, үзебез белгән. Җал итәм рәхәтләнеп. Ни өчен син уйнарга тиеш түгел идең? Ну, мин беренчедән анда инде алар булай да җыелган, анда актерский состав бар иде. Алар инде йөри башлаганнар яулар буйлап. Минем өйләнәм спектакль чыгып ята параллельно. Ну, башта өйләнәм чыкты, кабат кышка ни чыкты. Янда уйлаганнардыр инде өйләнәм дә тоже төп роль, икесен бергә күтәрә алмас дип. Күтәрдем, Аллаһка шөкер. Һәм аннан соң инде Айдар сине Айдар кабат, әле ул Айдар да түгел. Анда Помреж бар безнең, ул тоже декретта, Рузилә исемле. Халык белсен әле әзрәк. Фамилиясе үзгәрде инде аның. Гомумән менә хуш авылым нинди шәп спектакль булды, ул гомумән орлыкка бай спектакль булды ул. Шу минем хатым бәби тапты. Гүзәл бәби тапты. Кергән берсе хәзер кырсакка үзә. Удивительный әйбер. Аллаһка шөкер дияргә кирәк. Менә ничек уйнамыйсың, ничек яратмыйсың. Менә авылның аның җаны, рухы ул бик файдалы. Аллаһка шөкер. Монда ничек булды, Рузиләдән башладым, гафу. Берсендә чәй эчеп утырам, Фәннур ди, сиңа Айдар килдеме? Мен әйтәм, нишәп? Сиңа киләчәк ди, әзер тор ди. Шунда ниттем инде. Анда өйләнәм чыккан ие булган инде, ялгышмасам, гүрле иде. Мин как раз рәхәтләнеп бушап, жал итеп торган вакытларым. Әле шуның өстенә бит әле анда кәҗә сарык түгел инде. Мендәр әкияте. Менә өчесе бергә чыктылар алар. Миңа ишә күтәрә алмый диләр. Күтәрәм. Шуннан Айдар килде. Айдар килде, Фәннур ди, менә шулай бит ди.
Ничек? Юк, теге син кирәклектән түгел, бер кеше кирәк ди. Кемне алып микән? Әй, Фәннур ди, ничек ди? Мен әйтәм, Айдар, мен әйтәм, сезне былай шыпырт кына карап йөрим, мен әйтәм, сезнең анда все серьезно. Мен әйтәм, мин лектор алырмын микән? Мен әйтәм, ул нигезгә керә алырмын микән? Потому что авыр. На самом деле, бик авыр эшләнде ул. Да, ди. Справишься дигән булды инде Фәннур. Бергә нитеп чыгабыз дип. И шулай итеп, мен әйтәм, ярый, кил, давай, шул көнне репетицияны кара башта. Карадым ха җегетләргә, мен әйтәм, ой, сез монда күп нәрсә эшләгәнегез. Оказывается, аның башында эшләмәгән булган икән. Вот, аннары бергә эләктек инде. И ничектер әкренләп кирип киттем, Айдар белән шул спектакльдән соң утырып сөйләшеп, кайдыр анда җәяү кайтканда бергә шулай уртаклашып, нитеп. Ну, гомумән, мин рәхмәтле Айдарга. Ишетсен. Шул спектакль. Бик зур рәхмәт. Мин аңа булай да әйттем, менә халык алдында да әйтәм. Рәхмәт мине дә анда алган өчен. Потому что ни өчен дип әйтәм, ну, ныклы, көчле проект. Андыйларда эшлисе килә әлбәттә. Нихәтле авыр булмасын, нихәтле ни булмасын, безнең анда тоже әйтүшләр булды, теге рабочий моментлар күп булды инде. Ну, барыбер җырып чыктык, Аллага шөкер. Менә дигән спектакль. Үзең утырып карарга ярата торган спектакльләр тагын ниндиләр бар? Менә хуш алымны бит инде карый алмыйсың үзең? Ай, карыям. Ну, мин менә яратайым. Анда да менә язмыш минем белән шундый ни уен уйный, яшь йөрәкләрне яратайым мин. Шунда хәзер мине массага керттеләр. Карый алмый башладым. Менә язмыш шаяра шулай итеп, карадым, мин гел карарым. Ну, хачып та калды инде ул. Кара шикмәнне менә Аллага шөкер, мин хәтта карарым. 41-нең арбалы хатыннарын рәхәтләнеп, менә гөргөрийне, мен анда хит әллә ничә поколение алышынды хәзер. Әллә ничә бетсә дә барыбер яратам мин аны. Карыйм мин аны. Анди рухы ние бар. Ну, менә хәзер анда мине алмаслардыр инде. Хыялым бар, менә Вахтангов театры килә. Толстойның Война и мирны карыйсым килә инде. Аны Алла бирсә, менә мөмкинлек табып обязательно карарга. Анда мине кертмәсләр инде, точно. Ансын карармын Алла бирсә. Спектакльдә уйнаганда залда кешеләрне күрәсезме сез? Операция ясаткач күрә башладым. Күземне корректировать иттеләр. Ну, булай карамаска тырышам, әйтәм. Менә хуш авылымны эшләгәндә, без барыбер менә теге сүзне онытмасын өчен, кадәр читкә очып китеп, тамашачыга карап, каушап калмасын, югалмасын өчен барыбер ничектер теге булайрак уйнарга тырышабыз. Әллә каян эзлибез. Монда шулай бер белән менә хуш авылымда килеп бәрелдек, Айдар әйтә, юк дип, кара, прям күзгә карап. Мен әйтәм, эшләп кара, үзең чыгып, күзгә карап, башта булай эшлик әле. Вот менә шуны өйрәтте. Менә хәзер әкренләп барыбер итә башладым. Аннан соң тамашачыны бит аны теге карау гына түгел, аны сизәргә, тоемларга кирәк инде. Карау бер хәл. Ак калфакта менә без чыгып утырайык, анда минем ике сүзем бар иде. Спектакль буе утырабыз. Рәхәтләнеп карап утырайым. Анда күз күрми. Ну, менә хәзер, ну, карыйсың. Аннары утлар ниткәч, ут бит инде менә каршыга да бәрән итә. Анда зал күренмәскә дә может. Ну, иң мөһиме сиземнәргә, тоемларга инде. Димәк, тамашачыны күрмәсәң дә, аны тоеп. Ну, бу иң мөһиме, тамашачыны, партнерларны. Гомумән, спектакль ул күмәк әйбер. Ул тамашачы да шунда, син дә шунда, ул уртак әйбер. Без бергә аны кичерәбез, бергә эшлибез без аны. Юк, менә әйтәләр бит инде анда стена кебек булырга тиешме инде ул. Бар бит инде аның ниндидер кагыйдәләре. Имештер син сәхнәдә үзең генә кебек үзеңне хис итәргә тиешсең. Беркемдә юк кебек андый әйбер юкмы әллә? Белмим, миндә андый нәрсә бик булганы юк. Кайсы бер даже әйтә дә алмыйм, белмим, юк андый стена. Тамашачыны тоярга кирәк. Тамашачыны, әлбәттә тоярга кирәк. Хуш алымда, димәк, сез махсус кешеләрнең күзенә карыйсызмы, тамашачыларның? Ну, прям махсус ук түгел инде, вот аралашабыз без. Именно күзгә күз, без хуш алымда ничек сөйләшкән, без монда кич утырабыз. Тамашачы да инде без уртак, без аралашабыз, фикерләшәбез. Кече залда яхшырак уйнала, әллә зур залдамы? Ну, беренчедән спектакльне карап, ну, икенчедән, гомумән әйткәндә, зур залда инде.
зур залда. Біріншіден кішісі де көбірек. Ondan soң еркен, рахат. Кіші залны мен теге нашар деп айтмаймын. Анда тоже менә ул спектакльне карап. Хуш авылны менә алып чыгып кара зур залда. Аны уйнап булмый. Формат бүтән. Зур залдан алып кирип каранда, әйтик, нәрсәне кертеп була анда безнең. Мәхәббәт ТФМны, теге декорация буенча әйтәм. Тоже бүтән менә спектакльне карап. Менә яшьлектә әйләнеп кайтык әле. Бар идеме синең беренче мәхәббәтең? Беренче мәхәббәтем мәктәптә укыганда булды. Булды ул зур кызы. Зур кыз иде. Зур ул. Ну мин ничә айда булдым микән? Зур инде ул. Ул уже бетереп чыгып китү булгандыр инде. Ну, алар да мине яратайы. Алар класслары белән яраттылар. И хәзер генә әйтәм я, ул вакытта мин бик ялайым, шитенсенә, минем кирфекләрем зурый. Балалар инде мине эй тотталар, эй куалар. Эй, ялам, шитен. Аннары ашу итеп кайтып кирфекләремне кистем. Шунлап. Әй, менә Алла рәхмәт үстәләр әзрәк. Әни минем кулымны кисәм диде. Әле мин кашымны да җылкыйсым. Нәрсә? Ашуым килде, ялдым мин. Алар сине кирпекләрең өчен яраткан. Әй, ну матур булгандыр инде. Ул хәзер юк. Ул вакытта менә әрәм иткәнмен. Менә беренче мәхәббәт шундый. Шулай айтты ул. Тегеләрнең дә беренчесе булмады микән әле. Бик булырга мөмкин. Әйе, шуннан син ниндидер бер зур кызга гашык булдың. Әйе. Шул класстан. Һәм? Әй, 11-нче. Ну, мин нәрсә эшли алам инде? Бер нәрсә эшләмәдем инде мин. Баскетбол кружокларына килеп, әзрәк кырыенда да бөтерелеп йөрим шунда. Олы малайлар бар китәл дип китәләр инде абыйлар. Шул инде, аннары кабат классташка да гашык булып карадым инде мин. Булды инде. Булган инде. Китап укырга яратасыңмы? Китап укырга яратам, әйе. Нәрсә укыйсың? Шигырьләр укыйм. Ondan соң, ну, яңа әсәрләр булса инде, менә әле күптән түгел Зөлфәт Хәкимнең мин укып чыктым Гран-при аткан әсәре, бик көчле әсәр, 1 сәгатьтә ничә мизгел дип атала менә шуны. Күбесенчә китаплар, шигырьләр. Татарча укыйсың? Татарча укыйм. Шигырьләрне кемнәрнең, кайсы авторларның? Шигырьләрне Әнгам Атнабаев, Зөлфәт, Хәсән Туфан, Тукай, аларны әйтеп тә торам инде, Муса Җәлил. Бу менә шуларны инде күбесенчә. Ятыйсың? Илдар Юзеев, ятлыйм, әйе. Әйдә безгә бер шигырь. Ә? Безгә бер шигырь. Бер нәмә? Әйе. Хәзер. Теләсәң икене дә. Хәзер Әнгам Атнабаевның. Әнкәй миңа кара икмәк чәйнәп, имезлеккә салып бергәндә, үзе киткән урак урырга. Елаганмын, ләкин чыдаганмын. Икмәк белән була торырга. Кара икмәк бәләкәйдән таныш. Беләм аның кыйммәт икәнен. Бер телеме өчен кешеләрнең таңга кадәр чират көткәнен. Шул чакларны ләкин онытабыз бугай. Әйтерсең лә күктән төшкәнбез. Беребез дә күктән төшмәгәнбез. Кара икмәк ашап үскәнбез. Менә оныттым, гафу итегез. Искә төшерәм. Әйдә бүтәнне сөйләйм. Давай. Син кисә атыйсың. Монысын кисәрсезме, ялгарсызмы? Мен яртысын сөйләдем бугай. Хәзер. Минем хакта берәү булай диде. Мөһим түгел аның исеме. Жәлләп кенә аны күтәрәләр. Әллә аны артист дисең. Дөрес, таланты да шуның чаклыгына. Ну дөрес, буңа бераз бар. Дигәнсе дә үзенеке түгел. Ходай гына биргән аларын. Кура да бит сынык чакта көй чыгара.
түзік шақта құрамыңсыз ол. Язмышына рахмет етсін енді. Яза алмасыйды шунсыз ол. Жауап беріп тұрмын бұл кішіге. Әрнітсе де көңіл ярасын, бире алам бары сынық құра, міне бұлдыр алса, ойнап қарасын. Афәрин. Рахмет. Хәзер мен сен сораулар берем. Әйме, алар қысқа жауаплы. Қысқа жауап керек. Қысқа айтып жауап берсең де бола, ұзын айтып жауап берсең, алар минем сұрауларым, алар нендедір тарих сөйлеуні тәләп итмейді деуім. Яра. Қысқағана шындай. Сенің тұрмышыңдағы ең қадірлі бөлек? 2 қызым. Мен әлі білмедім сен 2 қызың екенін. Мен де 2 қыз. Бірсіне тизден 4 ай бола, бірсіне 4 яш ярым, осына 5 бола тизден. Әрар, екінші ең қадірлі бөлек? 2 қыздан соң? Құдай тағала берген ғұмырым, әнейім. Сенің бүгінгі күнде ненде қиялың бар? Ауылға қайтасым келе. Яшарға? Қонаққа. Яшарға қайтыр едің ма ауылға? Міне Камал театрын Мамадышқа салсалар қайтырайым. Yok. Яшарым. Пенсияға ма? Пенсияға, Алла берса. Партайған күніңде сен ауылға қайтыр. Ішім болмаса, керегім шықмаса, ауылға қайтып яшарға риза. Соңғы қараған фильмің? Қарғаған? Қараған. Соңғы қараған фильм. Көптен қарағаным жоқ шындап. Сен оғымен кино қара айыртасың, или спектакль қара айыртасың? Спектакль, видео язмасын енді әлбәтті. Әм YouTube'ға кіріп, документальный бірлер көбірек. Сенің кумирың кім? Кумирым жоқ менім. Сені нәрсе илхамландыра? Мені ме? Шиғыр бірсі, екіншісі театр. Артист болмасан кім болар едің? Футболист боласым келейі, конечно. Вряд ли болар едім. Бір барып қарадым, алмадылар. Менде сенің хоббиің бар? Менің хобби? Волейбол ойнайм мен. Волейбол ойнарға яратам. Спорт. Қызларыңның шулай сенің кебек артист болуын тілер едің? Жоқ, бек тілемәс едім. Не үшін? Тұрмышын білем мен артистің. Ләкин сен өзіңнің артист болуыңа бек шат. Мен өзімнікін әйе шат. Но нешік менен айырыштым, ол бек ауыр қызмет. Ол қызмет тіпті айтмайлар. Башқалар, нәрсе шейсіз инсанда. Шығасыз, ойнайсыз, бейсіз, текст сөйлейсіз. Аның артында көпмі қызмет, ята көпмі интігу. Мына менің роль берселер, енді бірінде шығышым дейін болса, менің қайтып кіргенім жоқ. Мен аны өзім гіне айтмайм. Аңа жан тынышлығы керек, аңа бүтен дүния ол. Ғылмен бүтен дүния. Қызларыма бәқіт тілейм енді, қоя болса да. Әлбәтте. Бәлки театрға келелер, бәлки менен де нерек болырлар, кім білген аны. Сен рольлерге нешек әзірленесің? Әйтем бейт, бірінші этапларда репетициялар ішлегенде, рольны тудырғанда, мен ғыммен өзім гіне үйрейм. Үйге қойтам, шығып кетем мен, түнне білен илхам келе. Ол ижат кішісінің, көбісінің шулайдыр, шулай ішткенімде бар, түнне біле ижат келе, шығып кетем. Өзіңе қалу керек, тыңғылық керек, жан тынышлығы. Әлбәтте театрда спектакль біткәшті әлі отыра алам, репетиция біткәшті. Әлі міне қазір ішләдім бір күнді мебелшекларға кірдім де, бізде мебелшеклар бар. Рафил есімді жегіт. Қазір шол отыра індер схема алдында. Ешейсің бұл сағат. Қазір індер схема круг тігінде, біздің сәхнаның енді. Зал тігінде, оркестровый шоқыр. Мәйтем нәрсе шейінсен. Міне яңа не қоштылар дей. Мебеллеріні поточкам шауды.
Коям әйтәм, бирәлем, я кагазың бармы? Ролемне эшлим әле шулай итеп. Мизасценалап бер көндә менә хәзер яңа премьерның ниләрен язып чыктым. Бүлмәдән чыгам, буфетка барам, менә бүтән хатларымны яздым. Схемасын. Әйе, кругта, менә кайда, кем белән очрашам, нишлим, расстояние шагов, ударов в минуту, пульсларына хәтле яздым. Пройдено 2 этажа дип. Менә Исрафилга кертермен дигән без автруппага. Алмас кертсәң артистлар башың ашый бит дип. Һә бүтәнесен эшләргә кушсалар. Эсха табый утырамысың инде аның белән. Схема язып. Халык артистлары. Дурак ти. Шу кытыртып йөрисең дип. Менә хәзер шулай әзерләндем. Әйтәм, моны Мәскәүләргә күрсәтәм әле килгәч. Менә ничек эшли икән артистлары дип. Ул теге көлке ул. Уен көлке әлбәттә. Без менә тоже ул үзенә күрә бер әзерлек, менә булай итеп. Бүтән сиң белән яшисең дигән. Җанланып йөрисең шуның белән, кызык табасың, тәмен табасың. Бер-беребезне шаяртабыз, ниндидер кызык видеолар карыйбыз, без аларны пародировать итәбез үзара. Менә шундый мелочьлардан әкренләп җыела, менә әзерләнү, ниндидер мешке. Менә шулай итеп бер-беребезне поддерживать итеп димим русча әйтәм. Менә шулай итеп әзерләнәм. Кызыгын табып. Тормыш иптәшең маңа ничек карый? Тормыш иптәшем ияләшеп бетте инде. Аллаһа шөкер, ул нормаль карый. Аңлый, кызларың? Кызларым бәләкәй га дип ята инде, җылмая. Тегесе ансы бит аңлап бетерми. Аңламый әле. Юк, шул әти миңа шуны алып кайт, моны алып кайт дип әйтә дә инде, алып кайтам. Кайчан зәңгәршәл ди, сана утыра зәңгәр, потому что мен зәңгәршәлгә алып киләм, без балаларны йөртәбез анда. Әти менә 2 көн жоклыйм да бит, барам ди. Тәмәйе, менә иртәгә барабыз, Алла бирсә. Шу. Димәк, зәңгәршәлне алар синсез карый, сине карыйлар инде сәхнәдән. Юк, алар чыгалар сәхнәгә. Балалар анда. Әйе, анда күмәк күренешкә чыгалар алар. Уйныйлар, шунда бийләр. Анда синекеләр дә бармы дип әйтте. Минеке берсе бар, әйе. Берсе инде, әйе. Икенчесе соңрак. Соңгы тапкыр кайчан ялаган идең һәм ни өчен? Соңгы тапкырмы? Әле күптән түгел җыладым мин, үксеп. Ни өчен? Аның сәбәбе бар инде. Минем бер кара табым бар. Минем ниемдә, минем судимость бар. Шул судимость аркасында мин күп әйберне ала алмыйм. Шуңа менә күңелем әрнеп, бик йомшарган вакытым. Аннан соң ничектер әти мәрхүм дә бер искә төшкән, төшкә кергән. Мәдәм бу сигнал булганмы соң инде үзенә күрә. Әйтеп иткәнем. Әйбәт кенә җыладым мин анда. Аннан тынычландым, Аллаһа шөкер. Ул гомумән җылаган кеше бәхетле инде ул. Җыларга яратам мин, җылатсалар. Ни өчен судимость булган иде? Юл һәлакәтенә эләккән иде. Машина белән аварияга эләктектән дә шулай килеп чыкты. Күбрәк мин гаепле булып калдым, шуңа күрә миңа шапылтап куйдылар аны. Судья әле утырып та торасыңмы дигән итем, юк, басып кына торам дидем. Аңлашылды. Кайчан соңгы тапкыр рәхәтләнеп, чын күңелдән көлдең һәм нәрсә сине көлдерә ала? Әле монда килер алдыннан. Монда киреп утыргач та әле. Мин әйтәм, алып баручы каясың, соңга калады. Көлдем рәхәтләнеп. Юк, син менә юктан да кызык табып көлә торган кеше. Әйе. Юктан да табам. Шуң белән яшим, рәхәт миңа. Нүгел җылап жүрсәң дөрес түгел инде. Әйе. Күбесенчә көләм, рәхәтләнәм. Әле өйдә тоже кыз белән, бәләкәе белән көлешеп яттык. Әнисе чыгып киткән. Süt артыннан. Аңлашылды. Әгәр дә син хәзер кечкенә әйтик 10 яшьлек менә Фәннурны очратсаң, аңа нәрсә әйтер идең? Нинди киңәш бирер идең? Аңамы 10 яшьлек. Мин аңа бик күп әйтер идем. Бик күп әйтер идем 10 яшьлек Фәннурга. 10 яшьтә аңа булай да күп әйттеләр. Ләккәләде инде безгә. Хәзер кит, шул ук юлдан кит.
Ну, начар юл түгел. Үзем сайлаган язмыш, шуннан кит. Мин Аллага шөкер бик бәхетле. Мин дигәне ситуацияларда булсам да, только бераз сагырак бул кайсы бер моментларда. Менә анда барма дип әйтәм. Менә монда барма. Менә булай эшләмә, менә булай әйтмә дип кайсы бер моментларда әйтәм. Димәк, ниндидер хаталы. Бар, әйе. Бармы синең тормышыңда шундый зур хатаң үзгәртергә теләгән? Зур хатам. Үкенечле берәр нинди хәл. Ну, андый юк, андый бик зур хатам юк, Аллага шөкер. Бәлки күңелеңдә калган ниндидер менә. Ну, ниндидер моментлар бар инде, бар алар. Прям вот чтоб кардинально үзгәрттем һәм 10 яшьлек Фәннүргә гомумән вообще анда барма дип әйтерлек, минем андый зур хатам юк. Аллага шөкер. Бар ул вакыт хаталары, әлбәттә бар. Әндир зур, әйтик менә хата дип әйтә алмыйм, театр юлыннан китте. Яны хата дип әйтә алмыйм. Ул минем бәхетем, Аллага шөкер. Әлмәт ягына кайтма варыйга ләгәсең дип. Гомумән әйтәм, ул хата түгел, ул бер момент булды. Ул үтә торган момент. Аллага шөкер, анда бик теләп кайтам. Хашу Алла ягыннан кайтам. Мин тегендә чиста ягында ләктем. Шуңа күрә менә андый зур хатам юк, Аллага шөкер. Безне бит инде карый күпчелек Галиәскәр Камал театрының тамашачысы. Аларга нинди теләкләрең? Исән сау булсыннар. Йөрсеннәр. Аллага шөкер, менә коронавирус этапларын ничектер узып киттек. Аллага шөкер, театрда үз урынына кайта башлады. Дөньябыз тыныч булсын. Менә бу ямсыз ситуациялар битсен. Утырсын үз урынына дөньябыз. Шундый рәхәт яши башладык. Иң мөһиме исән сау булсыннар. Яратсыннар, без сезне бик яратабыз. Килегез, аралашабыз. Рәхәтләнеп көтәбез сезне. Һәм бәлки безнең сораулар да бардыр тамашачылардан. Туктагыз, без микрофон бирәбез сезгә. Сезнең иң яраткан ролегез нинди? Мин аның гафу итегез, бөтенесен дә яратам. Мин бу сорауга. Бүтән артистлар шулай дип җавап. Ну, потому что артист кеше ул белә ул. Әйе. Ул читтән аңлашыла. Тоже бер кемне дә сүз дә әйтеп булмый, гаепләп тә ул читтән ул бүтән теле театр тормышын белмиләр. Төп тормышын. Аның зирносын, орлыгын. Шул без аны үзебездән тудырабыз. Аның бөтенесе дә яратып уйнала торган. Булды, бетте. Интернетта юк име? Фәннүр, җавапларың өчен зур рәхмәт сиңа. Алга таба уңышлар сиңа. Амин. Зурдан зур рольләр булсын. Амин, амин, Аллаһ. Бүтән спектакльдә дә уйный торган бул, я. О! Бүтәнсендә дә күрергә язсын сине. Амин, амин. Шуның белән мин синең белән сау булашам. Алга таба уңышлар. Ярый, рәхмәт яусын сезгә дә.